Безнең Рамазан аена калды сынаулы көннәр. Һәм без бүген сөйләшәбез әзерлек турында. Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Шәһру Рамазан әлләзи унзилә фихил Куръану һудан линнас ва бәйинатин минәл һуда вәл фуркан. Нинди ай ул Рамазан ае? Без карыйбыз Бакара сүрәсенең 185 нче аятын, анда бөтенесе аңлатыла кирәкле дәрәҗәдә. Рамадан ае, ул шундый айдыр, анда иңдерелә кешеләргә Коръән. Һәм аңлатыла нәрсә ул Коръән. Худа. Худа ул кулланма, татарча кулланма ничектер аңлашылып бетмәсә, ул инде инструкция. Нинди инструкция? Аллаһ Тәгалә безгә бирә кулланма, инструкция. Ничек итеп без яшәсәк, без уңышта яшәячәкбез бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Һәм инде шушы аятта килә, Һәм бәйнә, аерма кешеләр өчен шушы каян чыга, ул аерма шушы инструкция кудыдан Аллаһ Тәгалә безгә аңлата. Аерма нинди, нәрсә ул яхшы, нәрсә белән Аллаһ нәрсә яхшы дигәндә ул кеше күзлегеннән караганда яхшы түгел. Ул Аллаһ Тәгалә күзлегеннән караганда нинди гамәлләр, нинди ниятләр яхшы һәм ниндиләре яхшы түгел. Кайсы ниятләр, кайсы гамәлләр безне уңышка, Аллаһның җәннәтенә ирештерергә мөмкин, ә кайсылары утка алып бара. Һәм бу шуңа күрә без уйларга аңларга кирәк, Коръән иңдерелгән икән, бу кешеләрнең тормышын кыенайтыр өчен, авырайту өчен түгел, киресенчә, җиңеллек өчен. Шуңа күрә безнең өчен Рамазан ае иң зур айларның иң зур ай һәм Коръән Кәрим Аллаһтан иң зур бүләге безнең өчен. Тагын бер тапкыр, бу безнең өчен төгәл инструкция һәм моның дәрәҗәсен бик зур, ул үзгәрми иңгән вакыттан бирле кыямәт көненә кадәр Аллаһ бүтән китаплар җибәрми, җибәрергә җыенмый. Чөнки бу соңгы китап һәм ул безнең өчен җитәрлек, Аллаһтаның ризалыгында яшәү өчен. Һәм шушы аятта дәвам ителә, Кем дә кем Рамадан аенда ирешсә, ураза тотсын. Әгәр дә ул чирләсә яисә сәфәрдә булса, калган көннәрдә тутырсын айга, айга тутырсын. Сәфәрдә һәм чит ай булмаска мөмкин кешенең. Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, Аллаһ Тәгалә сезгә кыенлык теләми. Бу бөтенесе аятта килә, кыскача бөтенесе аңлатылып бирелә. Һәм без монда нинди фикерләр үзебез өчен алабыз? Әгәр дә Рамазан ае ирешә икән, без инде көтәбез ирешүен аның 23 нче мартта беренче көн дип. Һәм инде аны галимнәр алдан сынап куйганнар, шулай булыр дип ышанабыз. Һәм ул монда төрле ирешү дигәнне аңлаганда, без күккә карасак, кояш баеганнан соң, хәзер бит менә тулы ай булачак. Ял көненнән башлап, ул көнне шулай уразалар торырга мөмкин, нәфел уразаларны. Ай кимүгә бара, бара, бара һәм ай юкка чыга. Һәм яңа ай барлыкка килә, бәләкәй генә сызылып килеп чыга. Менә бу инде килеп чыга Рамазан аеның беренче көне. Һәм без аны көтәбез инде 23 мартта булыр дип. Монда бер генә әйбер әйтеп үтәргә кирәк, һәр елны ызгыш чыга, Мәккәдә айны күргәннәр иртәрәк яисә Монда фикер йөрткән, гомумән, ислам динендә Аллаһ Тәгалә өнди кешеләрне фикер йөртергә. Шуңа күрә ай, кайда ай, кайда кояш, кайда җир һәм кайда без җирнең, кайсы җирдә без җирнең яшибез. Шулардан чыгып, кайдадыр ай алданрак күренә, кайдадыр ай соңрак күренә. Мисал өчен, бу якта караган кешеләр минем уң як колакны күрергә күрмиләр, күрергә дә тиеш түгел. Моннан караган кешеләр икесен дә күрәләр. Бу якта караган кешеләр сул якны гына, уң якны күрәләр, сул якны күрмиләр. Өстән караган кешеләр уңга басса, сулга басса, бөтен ике якны да күрәләр. Шуңа күрә Элек тә алай булмаган. Элек бит инде телефоннар булмаган, Мәккә шалтыратып белә алмаганнар, телеграмма җибәреп, ай күренде безгә юкмы. Карыйлар күккә, ай бармы, юкмы? Бар икән, Рамазан ае башланган, юк икән, Рамазан ае башланмаган. Бу бик гади феноменнар. Болытлы көн булырга мөмкин. Шуңа күрә инде галимнәр сынап чыгарганнар, бу инде сынап чыгарган, алар үзләре куйган канун түгел, бу инде вакытлы урнаштырган кануннар буенча без көтәбез 23 мартта Рамазан ае башланыр дип. Һәм инде икенче хөкем безнең өчен бик мөһим. Ничек соң ул чирләү? Монда аңларга кирәк, кешенең хәлен кем белә? Кешенең хәле үзен үзе белә кеше, һәм тагын кем белә? Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә белүче. Шуңа күрә монда кешеләрдән сорап йөрү. Монда нәрсә дигән сүз? Ураза тота башлады кеше, тотып карый. Теориягә кереп китми, мин тотсам, мин бетәм дип, тотып карый. Һәм аның хәле авырая, андый кешеләрне күргән бар. Һәм аның бөтен туганнары әйтергә мөмкин, бер тапкыр тотты, икенче көн тотты, скорыйда чакырдылар. Моның өчен ураза тоту кыен. Ким дигәндә, озын көннәрдә. Һәм инде ул үзенә хөкем чыгара, һәм кыямәт көнендә дә аңа күрсәтеләчәк, шулай булды дип, аның нигезе бар. Ул ураза тотса, аның хәле аера, ул үлемгә бара. Коръәндә килә, үзегезне үлем, үзегез үлемгә ташламагыз дигән. Шушы хөкемнән чыгып, һәм Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә бит әйтә, Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми. Ачык текст белән сан чирләсәгез, ләкин әйтелми, бер вакытта тотмагыз. Чирли икән, Рамазан аенда бәлки ул терелеп китәр. Бәлки ул терелде август аенда, тотып кара августта. Августта чирләп китте, тотып кара октябрьдә. Ә декабрьдә көтегез дигән сүз юк, иң кыска көнне. Ким дигәндә декабрьдә тотып карый. Ләкин моның нигезе бар, чирле вакытта, чирләгән вакытта тотып карый, булдыра алмый. Монда справка кирәк түгел, мәчеткә справка алып керергә кирәк түгел, кешегә күрсәтеп бирергә кирәк түгел. Чөнки кыямәт көнендә ул справканың инде дәрәҗәсе булмый Аллаһ Тәгалә каршында. Кеше үзенең хәлен аңлый, аңлый Рамазан аеның уразасының дәрәҗәсен тотырга кирәк икән, фарыз икән, Аллаһның әмерен аңлый. Һәм икенче яктан, әгәр дә чирле икән, бу инде тотмый. Чөнки без тотканда җыйганда безнең бу кырый, бу кырый авырткан кебек булырга мөмкин. Бу инде шайтанның әзрәк кенә тырышлыклары. Үз үзенә күрә шулай тырыша. Кеше әгәр дә күбрәк кеше тотса ураза, Аңарга кайгы, ә инде күп кеше уртадан эшкә килсә, аңарга өчен бик зур җиңү була. Һәм сәфәр турында без килгән карасак, әлбәттә, сәфәрдәге кеше уразаны тотмаска мөмкин, һәм инде ул тотырга мөмкин бүтән вакытта. Шулай ук инде булдыра алса, ул сәламәтлеге бар икән, ул декабрьне көтергә тиеш түгел. Һәм икенче яктан монда дөрес уйларга кирәк. Нияте нинди кешенең? Ураза тотмау нияте белән сәфәрләрне, әлбәттә, җыеп куярга була. Бармадың, бармашында бармадың, январьда бармыйсың, майда бөтенесен җыйдың, 22 марттан башлап сәфәрдә йөрисең, йөрисең, ураза тотмас. Бу яхшы ният түгел. Аллаһ Тәгалә күрүче, белүче, бу инде килеп чыга хәйләкәрлек, Аллаһтан алдарга җыену. Аллаһ Тәгалә безгә караганда хәйләкәрлек ягыннан көчлерәк, һәм инде бу сәфәр хәерле булып бетмәскә мөмкин. Ләкин сәфәргә чыгып китәргә туры килергә мөмкин, инде эш бар кәтәле кешенең. Ул актармаска мөмкин. Һәм бу турыда хөкем нинди хәйсәдән без җыеп карасак, гомуми уртак фикер, тотса да яхшы, тотмаса да яхшы. Ураза. Тотмасаң сәбәп бар. Тотырга мөмкинчелеге бар икән, тотса да гөнаһлы булмый. Һәм әгәр дә кешегә бик кыен икән, бу үзенең хөррияте яучылар кебек кешеләр җыеп йөртәсе килә икән, мин ураза тотам сәфәрдә дип. Ул вакытта ул хәерледер. Ул турыда хәдис бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисе. Бер сәфәрдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрә, бер кеше янына күп кеше җыелган һәм аны шулай күләгә ясап торалар, аңарга салкын булсын дип инде. Һәм ул сорый, нәрсә булды монда дип. Аңарга әйтәләр, ә ул ураза тота. Ул вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Ләйсә минәл бирри әс-сияму фис-сәфәри. Изгелек юк дигән. Сәфәрдә ураза тотыла дигән. Менә шундый кыяфәттә бөтен кешене үзеңә җәлеп итеп, игътибар җәлеп итеп, анда инде рияга да кереп китәргә ярап калмый. Гомумән әйткәндә, ураза турында кешеләргә әйтергә кирәк. Бу рия түгел. Рия болай менә шундый рәвештә бөтен кешене сез тотмыйсыз, мин тотам дигән кыяфәттә булса, шундый күңелдә хис булса. Ә гомумән ураза турында кешеләргә әйтергә кирәк. Оялып йөрергә кирәк түгел, мин дә ашасы килми дип түгел, әйтәсең, өйрәтергә тиеш. Мин ураза, сезгә кемдер авыр сүзләр әйтә икән, мин сиңа җавап бирмим, мин ураза. Һәрвакыт әйтергә кирәк, бу инде ояла торган очрак түгел. Сәфәр турында шундый безнең хөкем һәм инде иң мөһиме, сәфәр булырга тиеш, инде туры килсә сәфәргә чыга, ләкин нияте булырга тиеш, уразадан качып түгел. Әйтәсе килгән бүген сүзләрнең иң мөһиме, ураза аена әзерлек. Әлбәттә, бу зур сынау, икенче яктан бу зур мөмкинчелекләр ае. Аны һәр көне безнең өчен зур бүләк. Шуңа күрә әзерләнергә кирәк. Ул килеп җитә. Әзерләнмәстән гыйбадәт иң беренче белән шатланып каршы алырга тиеш, күңелебез халәте. Әгәр дә без куркып каршы алабыз икән, ничек тотырмын икән, тагын килеп җитте инде, шундыйрак хисләр бар икән, тизрәк үтеп китсен иде дигән. Килеп чыга, без Аллаһ Тәгаләгә ышанып бетмибез кебек килеп чыга. Аллаһ Тәгалә биргән, кушкан безгә. Рамазан аенда ураза тотуны, һәм без уйлыйбыз, Алланы ялгыш кушмады микән дигән кебек. Миңа бит кыен. Әлбәттә кыен, бу сынау. Ләкин мондый уйласак, укып, без уйлаган уй килеп чыга, Аллаһ Тәгалә безгә йөкләде күтәрә алмаслыкны, ә ул Коръәндә килә, Аллаһ Тәгалә күтәрә алмаслыкны кешегә йөкләми. Шуңа күрә шатланып каршы алырга без тиеш күңелебез халәте. Чөнки бу айда зур мөмкинчелекләр яшерелгән. Бу айда безнең гөнаһларыбыздан арынырга, иң мөһиме гөнаһтан арыну кешегә. Күңелләребезне чистартырга. Ифтарлар үткәрергә мөмкинчелек бар. Һәм ифтарлар үткәрү буенча әйтеп китәсе килә, кыскача, ифтар әзерләнергә кирәк алдан. Һәм тырышырга кирәк инде, мәчет тирәсендә ифтар булса, ул яхшырак, чөнки күп кеше, күп булмаса, күпчелек булмаса, тарафтан кешеләр бар, өйләренә чакырырга ярата ураза буенча ураза беткәч, ураза тоткан көнне инде ифтарга. Килеп чыга мәчеттә дүрт-биш кеше, бөтен кеше таралды ифтарга шәһәр буенча. Бу инде Аллаһ Тәгаләнең йортына хөрмәт белән килеп чыга. Шуңа күрә мондый ифтар бер яктан савап җыярга була, икенче яктан кешеләрнең әҗер-савапларын киметәбез. Алар бит инде мәчеттә булса 23 тапкыр җәмәгать намазы һәм Рамазан аенда һәр савап арттырырга мөмкин күп тапкыр. Шуңа күрә тырышырга кирәк инде, мөмкинчелек бар чагында, хәзер алар, әлбәттә, бар, ифтарларны үткәрергә мәчет тирәсендә. Кеше ифтар да үткәрде һәм бергә җәмәгать белән укыйбыз ахшам намазын да. Алар икесе бергә килә. Һәм бу айда безнең һәр сәдаканың дәрәҗәсе зуррак. Һәр, һәр көнне тәравих намазына йөреп, без күп кенә гөнаһларыбыздан арынырга мөмкинчелек бар. Һәм алар бик күп. Бу айда безнең мөмкинчелекләребез бик күп, шуңа күрә без аны, бу айны, әлбәттә, шатланып каршы алырга тиешбез. Әзерлеккә килгәндә, алда гына әйтеп киткән идек, чирле кеше ураза тотмаска мөмкин. Ләкин ураза тоту бит инде хәерлерәк, бу җиңеллеге салынырга кирәк түгел Аллаһ Тәгаләгә, чир, мин чир соңгы декабрьдә тотам дип. Әлбәттә, тырышырга кирәк, менә әле вакыт бар. Кемнең теше авырта икән, тешен тәртипкә китерә. Кемнең эче авырта икән, тешен тәртипкә китерә. Кемнең врачка барасы килә икән, табибка хәзер барып килергә кирәк. Менә бүген, бүген түгел, ял көненнән башлап өч көн ураза, нәфел уразасы бар. Тотып карарга була алдан. Тотып карыйбыз, ким дигәндә бер көн, иң яхшысы өч көн, чөнки бер көндә ул сизелеп бетми. Өч көн тотып карадың һәм хәлеңне карадың, кайсы җирең синең авырырга җыена. Һәм шул җирле әле вакыт бар, алдан врачка барып килергә була, калдырмаска Рамазан аена. Эшкә килгәндә, кайсы кешегә минем эшем кыен. Елга бер тапкыр кешегә ял бирелә. Шул ялны Аллаһ Тәгалә разый булсын дип, шундый ният белән барып, гомумән начальниктан барып сорасаң, миңа елга бер тапкыр ял кирәк һәм менә мин Рамазан аенда ашамыйча көне буе торам, миңа эшләргә кыен булырга мөмкин, мин гыйбадәттә булырга тиеш дип сорасаң, аңлатып, ләкин калган бөтен вакытта мин сезне Мин сезнең бөтен кирәкле эшләрегезне эшләрмен, кирәк чагында сезгә ярдәм итәрмен, артык артык арттырып та дип әйтсәгез, ну, күп вакытта инде, ким дигәндә 50 процент, күп дигәндә 90 процентта җитәкчеләр инде алар ул кадәр үк ерак, диннән ерак кешеләр түгел. Ул вакытта сезгә ял итәргә. Ләкин аны килеп төрелгәч, иртәгә минем арбадан миңа ял кирәк дисәң, әлбәттә, кеше ошатып бетермәс. Шуңа күрә алдан әзерләнү. Һәм безнең әзерләнү генә түгел, безнең кирәк Үзебезне әзерләнүбез. Чөнки без әгәр дә үзебез уразалар тотып җәннәткә кердек, ә безнең туганнарыбыз кереп китте җәһәннәмгә, Аллаһтан әмерен үтәмичә, ураза тоту кирәк түгел ул, артык була, су, су да эчәргә ярамый, андый нинди ураза инде була дип, алай ярамый, алай бит, кайсы кешенең шундый фикерләре бар. Безнең өстә аларны өндәү. Үзебез белән бергә, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен үзебезгә Рамазан айларын тәртип тәртип белән тиешле рәвештә башкарып чыгарга. Гыйбадәт. Һәм үзебез белән туганнарыбызның безнең белән бергә Рамазан аенда уразалар тотуларын насыйп итсен. Ләкин аның өчен өндәү кирәк, аңлату кирәк. Аңлату кирәк. Һәм аңлатканда без инде җиңеләйтеп аңлатырга тиеш. Аятьтә килә, Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, кыенлык теләми. Аңлатырга кирәк, ураза аенда, Рамазан аенда ураза тотканда кыен түгел икәнен, беренче көн кыен булса, ләкин тора-бара безнең организм өйрәнә һәм ул безнең өчен файдалы, чөнки Аллаһ Тәгаләгә без бер адым атласак, ул безгә йөгереп килә. Шул темаларга инде үзәнлек вәгазьләр булыр, Аллаһның рәхмәте белән. Ләкин мондый башларга кирәк бүген. Ким дигәндә сорарга кирәк, икәү бергә тотсак, миңа бит күңелле дип хатыныңа әйтсәң, ул инде каршы булмас. Уже ярты эш эшләнгән дип санарга була. Кеше буларак кына санарга була. Миңа бит бер үземә кыенрак, әйдә бергә тотабыз. Тотып карыйк, бер көн, ике көн, күп кеше шул бер-ике көннән башлап, ай буе тотып та чыга инде. Чөнки моның дәрәҗәсе зур. Һәм без аңлатканда тырышырга кирәк, иң катгый хөкемнәрне тартып чыгарырга эзләсәң, нәрсә ярамый дип, һәр ярап, һәр нәрсәгә дә берәр кеше табыла ярамый дигән. Менә ул безнең ул турыда хәдис бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Йәмән җирлегенә ике сахабаны җибәргәндә, ничек динне аңлатырга бу инде төп хәдисләрнең берсе, чөнки ул темасына туры килә торган рәвештә аңлаткан, ничек динне кешеләргә җиткерергә дигәндә, ул методика аңлаткан. Нәрсә дигән? Ике кеше булган, ике лицо килә инде. Бер бәшира вә ла тунаффира. Вә яссира вә ла тугассира. Дүрт сүз. Ләкин аларда нинди зур мәгънә? Бәшира. Шатландырыгыз дигән. Ике кешегә мөрәҗәгать итеп, ике шатландырыгыз. Ләкин нәфрәт уятмагыз. Безнең күп вакытта динне шулай аңлатабыз, кеше дингә яратуына түгел, аның дингә карата нәфрәте барлыкка килә. Нәфрәт дигән сүз кулланыла. Нәфрәт уятмагыз кешедә дингә карата. Без аның өчен җаваплы. Һәм нәрсә ди Аллаһның илчесе, җиңеләйтегез һәм авырайтмагыз ди. Шуңа күрә без динне аңлатканда, бигрәк тә Рамазан аендагы уразаны аңлатканда, нидер катгый җирләргә кереп китәргә кирәк түгел, бу да ярамый. Бар иң күркәм рәвештә тәкъва кеше үтәсе килә икән, аның чикләре бар, әлбәттә, бик катгый. Тагын да җиренә җиткереп үтәргә. Ләкин безнең шул укол турында инде бик күп хөкемнәр бар. Безнең нигезләмәдә язылган, Голямалар шурасы мөфтиятнең чыгарган хөкем бар, укол уразаны бозмый дигән. Шуңа күрә аның белән инде бәхәсләшергә була кемгәдер. Ләкин әгәр дә кеше укол ясый, яши гомер буе, гомер буе дигәндә менә күпмедер вакыттан башлап гомеренең азагына кадәр әйтелгән аңа шул уколдан. Ул ураза тотса да үк ясый ул уколны, тотмаса да ясый уколны. Әгәр дә әйтелгән икән, укол бозмый уразаны, сез аңа әйтергә тиеш түгел, син ураза тота алмыйсың дип инде. Болай без аңлата барсак кешегә, кыямәт көнендә шушы сүзләребез өчен безгә җавап бирергә туры киләчәк. Белмәгән килеш икенче хөкемне без кешегә аңлатмыйча, бер хөкемне яшереп, икенче хөкемне генә арттырып, үзебезнең хөкем, фикерне өстәп, кешене уразадан мәхрүм итәргә без мөмкин. Икенче яктан караганда, күпме күбрәк кеше уразаны тотса, дин өчен ул шулкадәр файдалырак. Күбрәк кеше тоткан саен, безнең өчен күбрәк кеше ураза тота һәм аның дәрәҗәсе күбрәк. Шуңа күрә аңлатыр өчен инструментлар күп. Безнең кеше бик ярата дога кылдырырга, аңлатырга була, дога кылчы кылдырганчы, әйтәм, менә ураза тотып кара. Ураза тоткач, уразаны вакытындагы кешенең гомумән догасы кабул була. Һәм доганың кабул була торган вакыты, ураза тоткан кешенең ифтар вакытындагы догасы кабул була торган дога. Монда инде без аны үзебезнең күңелебез белән дә хис итәчәкбез. Без чистарындык, көне буе тырыштык, ураза тоттык һәм без Аллаһка якынайганыбызны сизәбез. Һәм шушы халәттә без мөрәҗәгать итәбез Аллаһка инде дога белән. Әлбәттә, монда инде кабул булуының ихтималы бик зур тапкыр арта. Шулай итеп кешеләргә аңлатса, дога кылуны безнең халык бик ярата. Сорау сәбәпләре бик күп. Һәм инде тәмамлаганда, тәмамларга якынлашкач, без инде әйтәбез, уразаның дәрәҗәсе Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Кудси хәдистә Аллаһ Тәгалә әйтә, Адәм баласының калган гамәлләре үзе өчен. Ләкин ураза минем өчен. Һәм аның әҗерен мин үзем бирермен, ди. Үзем бирермен дигәч инде бу без беләбез, һәр гамәл өчен Аллаһ Тәгалә изге гамәл ният кылды һәм изге гамәл кылды, уннан өч йөзгә кадәр арта. Ә инде үзем бирәм дигәч, монда инде сынавсыз үзе күпме тели шуны бирә. Аллаһ Тәгалә бит инде юмарт, киметеп бирми, тагын да арттырып бирәм дигән сүз. Бу күрсәтә Аллаһ Тәгаләнең тарафыннан нинди зур дәрәҗәдә, Аллаһ Тәгалә каршында нинди зур дәрәҗәдә ураза тоту. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен, ураза Рамазан аена әзерлек белән барып ирешергә, туганнарыбызга хикмәтле вәгазьләр сөйләп, хикмәтле өндәүләр белән мөрәҗәгать итеп, аларны да үзе белән бергә ураза тотырга өндәргә һәм Аллаһ Тәгалә насыйп итсен Рамазан аенда уразаны, уразаларны Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешер рәвештә тотып чыгарга. Аузу билләһи.